Авторы Фәүзия Яхина, Эстониядә яшәүче Сарман кызы. Ғорур татар булып яшик. Газиз татарымның бер кызы мин. Туган туфрагыннан айрылган. Айрылганны аю ашар диләр. Ашатмадык һич тә аюдан. Сабырлыклар бирдең, эй Ходаем, чит илләрдә бик күп сыналдык. Мең рәхмәт сиңа, газиз халкым. Көч биргәнсең безгә чыдарлык. Туган илем, туган телем диеп, яшибез бит әле җан атып. Чит кавемнәр безгә сыкланалар, татар бит ул диеп сыкланып. Кайрылган канатлылар диеп, йөрәкләргә утлар салмагыз. Үз татарым, газиз кардәшем дип, авыр чакта безне яклагыз. Йөрәк бит ул чуер таштан түгел, бәллүр савыт кебек уала. Яшик әле бердәм тату булып, татар булып, якты дөньяда. Ай, шәп, афарин.